Мин әдәбият белән ширләгән, ашаганым, эчкәнем китап ди ул. Әнә шулай, китапка мөкиббән китеп, әдәбият белән илһамланып яши бүгенге героебыз. Ул язучы, журналист Айгөл Әхмәтгалиева. Айгөл Габдулла кызы Әхмәтгалиева 1973 елның 27 ноябрендә Актаныш районының Иске Сәфәр авылында туа. Кашкын авылында үсә, орта мәктәпне тәмамлый. 1990-95 елларда Казан дәүләт университетының татар теле әдәбияты, тарихы һәм көнчыгыш телләре факультетында укый. Хезмәт юлын студент елларында Казанның 10-нчы гимназиясендә укытучы, Мәгърифәт газетасында корректор булып башлап җибәрә. Нур газетасында корреспондент, Чаллы дәүләт педагогия институтында укытучы булып эшли. 2001-2013 елларда Мәйдан журналының әдәбият бүлеген җитәкли. Казан утлары журналында бүлек редакторы вазифасын башкара. 2008-2011 елларда балалар өчен Болытта җиләк үсә, яшүсмерләр өчен Мин гашыйк булдым, өлкәннәр өчен Синең өчен яшем китаплары басылып чыга. 2009 елдан Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. 2011 елда Саҗидә Сөләйманова исемендәге кызыксындыру премиясенә лаек була. Яңа татар пьесасы 2012 конкурсында җиңеп чыга. 2014 елда Чаллы шәһәрендә ел язучысы дигән исемгә ия була. Иске Сәфәр, Кашкын, Усы. Кыз баланың күңелендә үтә дә җылы хатирәләр калдырган 3 авыл. Бу җитсәң дә синең өчен шул авылларның табигаты, кешеләре, аларның гади үзебезчә гәпләшүләре, капка төбендәге әби-бабайларның кич утырулары, көтү кайту мизгелләре, мәктәбе кадерле. Бала чактан ераклашкан һәр кемгә кадерле, якын алар. Мин үзем кая барсам да, минем 3 туган авылым бар дип мактанып йөрим. Актаныш районының Иске Сәфәр авылында дөньяга килгәнмен. Үземнең менә бөтен белгән бала чагым, үсмер елларым, мәктәп елларым Кашкын авылында үтте. Безнең Кашкынга гына терәлеп тора, әти белән әнинең туган авылы Усы. Кашкында мин 11 класс битердем. Мәктәбебезгә бик рәхмәтлемен. Без укый башлаганда кичкенә генә, иске генә агач мәктәп иде ул. Менә бик якын булып истә калган, аның хәтта тузан исләренә хәтле. 7нче сыйныфка җиткәндә безнең менә үй янында гына ишек алдына карап тора торган 2 катлы зур таш мәктәп төзеп куйдылар. Һәм 11нче классны мин инде шушы таш мәктәптә битердем. Менә бүген авылга кайткачтын мәктәп кул сузымында гына. Менә шунда кергәндә шанасызмы? Ишегеннән атлап керәм дә мин менә бу пишмакта бу классташымны күргәндәй булам. Менә бу татар теле кабинеты ишеге ачылып китәрдә, аннан күзлегенә керен генә төзәтә Асия апа килеп чыгар кебек. Менә бу тәрәзә төбендә озын тәнәфестә без җыелып утыра идек дип, һәр тузанына, һәр сызыгына хәтле якын. Менә ишектән килеп керәм дә миннән индидер җир су туйгысы, сагыну туйгысы, менә шушы сабакташларымны сагыну туйгысы биләп ала. Укытучыларны сагыну һәм аларның хезмәтләрен менә шушы минутта гына бәяле биләп ала. Гомумән менә авыл дигәчтен, авыл белән янәшә минем менә туган нигезем, туган йортым һәм мәктәп, бөтенесе бер бөтен кебек. Затлы дигән муенсага энҗе мәрҗән тезмәгәннәр. Без генәме бәхетләрне читкә китеп эзләгәннәр. Торган җирләр таш булса да, күңелкәйләр таш түгелле. Авыл киен тыңлаганда моң түгеле жан түреннән. Китәр юллар 7 чатта. Ярты жан тик туган якта. Юат гармун күңелләрне мөлдерәмә тулган чакта. Берәүләрне йөртә язмыш җилдәй җитез бар атында. Кемдер кайта туган якка ак күбәләк канатында. Сеңелләрем белән бала чактан китап укып үстек. Өебездә бик шәп китапханә бар иде. Шифоньер ишеген такта итеп акбур белән сызгалап, кырып бетергәнне күргәч, әти чын кара такта алып кайтты. Бер бүлмәне шулай мәктәпкә әйләндергән идек. Айгөл Әхмәтгалиева истәлекләреннән. Минем әтием дә, әнием дә укытучы булдылар. Әтием Габдулла исемле, әнием Гөлзәлифә исемле. Без кичкенә чакта әнинең хезмәт юлы
мәктәптә китапханәдә башланган иде. Хәтерлим, яңа китап кайтыр көнне әни мөгаен совхоздан булгандыр инде, йөк машинасы белән районга китап алырга китә иде. Һәм шушы машинаның әйләнеп кайтуын безнең менә 3 кыз үстек без, сабырсызланып көтүебез, әйтерсең китап түгел, менә гаҗәеп бер тәмләй бер кайтачак районнан. Арыш капчыгына салынган өр-яңа китаплар кичкә таба кайтып төшә. Яни безне дә чакыра, китапханә идәненә бушатабыз. Ул китапның менә яңа гына табадан төшкән исе, төсе, мин хәтерлим, калын әкиятләр китабы 3 том булып кайтып төшкән иде. Яни безгә әйтәм, иртәгә анда китапка номерлар сугачак, без булышсагыз, менә иң беренче булып сез укыячаксыз бу китапларны дип. Әти белән әни бөтен тормышы шушы мәктәп белән, балалар белән, китап белән бәйле булгач, безнең өебездә төп байлык гомер бакый китап булды. Кәримгә нәрсә булган аңа? Белмим. Ул бүген минем белән бөтенләй сөйләшмәде. Әллә талаштыгызмы? Юк. Ул кичә кич килмәде. Шундый матур йөрегездән көнләшеп, берәрсе арагызны бузарга маташадыр әле. Эндәшмәсә, мин дә эндәшмим. Гаепле кеше шикелле беренче килеп баш ияргә тагын. Менә йөрегез, йөр. Икегез ике якта горур тәкә булып йөрегез дим. Кәрим? Кәрим. Нәрсә сен куркак куян шикелле аяк ишеңдә гына басып чабасың, а? Син сорамас микән бит? Кәрим, егет булсаң, Зәрнәнең күзенә карап әйт. Нәрсә булды? Лира. Стоп! Мин үземнең исемемне син әйтмәсәң дә беләм. Так, дәрес башланырга вакыт бар, сөйләшегез. Тирә бу Лира. Сөйләшегез. Аның теленә эләксәң, Кәрим, кичә мин сине көттем. шулай килеп чыкты. Бүген дә килмисеңме? Киләм, Зәринә. Сине күрми ничек түзим ди. Киләм. Эй, Кәрим. Шундый яратам мин сине, Зәринә. Зауч ишетсә. Мин дә сине яратам, Кәрим. Яшьлек хыяллар иле. Мәктәпне тәмамлаган Айгөл сатучы, биюче булу, хәтта Алабуга милиция мәктәбенә укырга керү уе белән саташып йөри башлый. Монысына Мөсәгыйть Хәбибуллинның әсәре гаепле булып чыга. Аны укыганнан соң барлыкка килгән фикер була ул. Ләкин китапка табыну Айгөлне Казанга алып килә. Ул заманында әнисе дә белем алган татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә. Теләк укытучы һөнәрен алып чыгу. Казан дәүләт университетында укыган елларымны мин бик сагынып искә алам. Еллар үткәч кенә менә борылып карыйсың да, нинди затлы шәхесләр безгә белем биргән икән дип уйлап куясың. Хезмәт юлымны студент елларында ук Мәгърифәт газетасында башлап җибәргән идем. Хәтерлим, әле студентлар газетасы иде ул, Рифат Фәттахов җитәкли башлады газетаны. Пишән базары янында редакциянең бик матур урыны бар иде. Миңа Әллүки түгәрәгенә йөргәндә Рәмис Әймәт менә Мәгърифәткә безгә кеше кирәк иде. Иде барып кара әле дип тәкъдим ясады да, менә туп-туры мәгънәсендә җитәкләп, кулымнан тотып, ул мине менә шушы редакциягә алып китте. Иҗатка беренче ояткыны гадәттә беренче укытучылар салып калдыра. Айгөл белән дә нәкъ шулай була. Әсма апасы һәм әнисе балада әдәбиятка кызыксыну барлыгын күреп алалар. Язылган беренче шигырьләрен Яшь Ленинчы, Сабантуй һәм Актанышта чыга торган Игенче даны газеталарына бастырырга бирәләр. Ялкын журналында шигырен чыксын әле, монсы бер горурлык хисе өстәсе. Әле бит ул шигырьгә гонорар дигән әйбер дә килә иде. Хәтерем ялгышмасам, менә кайчагында 1 сум 30 тиен, 1 сум 50 тиен килә. Һәм син шул акчага, янә сол синең үзеңнең хезмәт хакың, шул акчаны тотып кибеткә керәсең һәм ялтырау кургашка төрелгән зур шоколадны сатып аласың. Менә шул бер шигырьнең акчасы зур тәмле шоколадка җитә торган иде. Менә бала чакның теге тәмле мизгелләре, туган авылның
янәшәдәге кибетнең менә бөтен барлыгы, менә шушы вак-вак матур сөенечләр белән дә истә калган. Тәүге язмалары мәктәп чорында балалар, яшүсмерләр өчен чыга торган журналларда басылса, әдәбият мәйданында төпле адымнарын укучылар Саллы газета битләрендә күрә башлыйлар. Рәшит Бәшәрнең үтемле сүзе нәтиҗәсендә балалар өчен «Болытта җиләк үсә» дигән беренче китабы дөнья күрә. Аның җиңел кулы белән киләчәктә 10 китап басылып чыгачак. Мин үзем кечкенә чакта үлә-бетә пьесалар укырга ярата идем. Ул Кәрим Тинчуринның «Калын пьесалар» китабы, Туфан абый Миңнуллинның «Китәр юлың еракмы» дигән китабы, «Ай булмаса йолдыз бар» дигән пьесалары миндә алар теге шәйнелгән, таушалган бер кыяфәткә кергән иде. Һәм шул вакытны ул теге аң астында булгандыр инде, менә минем дә кулымнан шушындый әйбер язу килер микән дигән хыял балачакта бар иде. Ләкин иҗатка кереп киткәндә хикәяләр, мәкаләләр, шигырьләр белән башлап киттем дә, пьесалар язып карау, умумән драматургия минем өчен нәрсә дим, бу җитмәслек бер биеклек булып тоелды. Алиаскар Камал театры яңа татар пьесасы конкурсын игълан итә. Бар кыюлыгын һәм тәҗрибәсен туплап, Айгөл Әхмәтгалиева катнашып карарга җөрьәт итә. Нәтиҗәләре сөендерерлек була. Шул вакытта көтмәгәндә Оренбург театры директоры кулына Айгөл Әхмәтгалиеваның конкурста катнашкан пьесасы килеп эләгә, һәм ул спектакль буларак сәхнәдә куела. Алло, исәнмесез? Жәкмә бу? Алло, диспетчер, зинһар өчен сантехника итегез әле. Ванна бүлмәсен су баса. Югыйсә бит кичә генә килеп рәтләп киткән иде. Исеме? Кем әле? Фиткамы, Фиткамы? Сашка. Әйе, Сашка. Зинһар өчен телефонга чакырыңыздар. Алло, Сашка! Привет, Сашка! Умидыйдым, Диләрә, улица Мира, 26-54 фатир. Сашка, ванна бүлмәсен су баса, бит килеп карап кына китәләр. Нәрсә? Ничек рабочий день окончен? Сашка, алай итмәңде, пожалуйста, Сашка. Карады, син бит кичә генә бик рәхәтләнеп 2000-ны кесәгә тыгып куйдың. Минем эшем мәңгелек гарантия бирәм дидем. Сашка! Сашка! Тәнзилә? Карал, Тәнзилә, нигә елыйсың? Мин нидә, әйе? Сыңайда, кер. Ныклы адымнары белән татар дөньясына кино сәнгате килеп керде. Бу өлкәгә үзенең саллыгын өлешен Айгөл Әхмәтгалиева да кертте. Режиссер Нурания Җамали белән алар күп кенә әсәрләргә җан өрделәр. Баштан түзелгән сценарийны пыран-сыран китереп бетердегез инде. Яңа ел бәйрәмендә иң креатив номерлар гына булырга тиеш. Әминә, әйттем бит инде. Преподларның үзләрен катнаштырырга кирәк. Җырласыннар, бисеннәр, маскалар кисеннәр. Менә сезгә, пожалуйста, креатив. Ә без кул гына чабып торырбыз. Наил, синең тәкъдим чыгып кала. Безнең студактивта кул гына чабып торучылар юк. Булмас та. Ох ты, Айдар, вообще шәбәйттең. Молодец. Конечно, тикмәгә генә студактив председателе булып утырмый инде ул. Көлмәле, Адилә. Ярты эштә эшләнмәгән монда. Җәй көне футболда волонтер булганнарны чакырырга кирәк. Алар белән эшләү рәхәт. Катнашабыз дип атлыгып торалар ичмаса. Атлыгырсың да универсиада авылындагы общагага эләгәсең килсә.
Мин жүләр булганмын. Волонтерлыкка алган килеш. Авылда җиләк җыясы, әтиләргә булышасы, пешән әзерлисе бар дидең бит. Син калмагач, мин дә кайтып киткән булдым тагын. Анысы әйтмәсәң дә билгеле. Ә минә кайда фигыр тотам, ә минә кайда фигыр тот. Эй, кагылманы илгә. 4-нче класстан бер партада утырып укыган яклаучысы бар аны. Иптәшләр, кузгалмыйбызмы? Ушысы килә башлады. Мәхәббәткә табылганнар, минем хәлем аңлар. Ак бураннар кочагында, җылы эзләп йөри җаннар. Ак бураннар кочагында, җылы эзләп йөри җаннар. Ак бураннар кочагында, җылы эзләп йөри җаннар. Күпләрнең яраткан режиссерына әйләнгән Нурания ханым Җамали. Ул миңа тәкъдим итте яңа сценарийлар язып карарга. Мин иң беренче булып "Синең күзләр" дигән сценарийга тотындым. "Җылы эзли җаннар" дигән фильм дөнья күрде. Аннары соң "Көтелмәгән кунак" яки "Кунак ашы, кара каршы" дигәннең икенче өлешен эшләргә насип булды. Мәхәббәт хакына дигән, күпләр бик яратып караган сериал пәйда булды. Минем әйтәсе килгән фикерем, үз-үзеңдә ышанычны уяту өчен, үзеңдәге менә мөмкинлекләрне белү өчен, янәшәңдә яхшы кешеләр булуы мөһим икән. Аларның сиңа ышаныч белдерүе һәм менә була бит дип канат куюы мөһим икән. Айгөл Әхмәтгалиева соңгы елларда иң актив эшләүче язучыларның берсе. Соңгы елларда ул бик күп романнар чыгарды, бик күп пьесалар иҗат итте. Менә мин дә аның 5 пьесасын сәхнәгә куйган режиссер буларак әйтәм бу сүзләрне, һәм шактый гына сценарийлар буенча фильм төшергән кеше буларак та әйтәм. Тагын бер сыйфаты бар, ул бөтен конкурсларда катнаша. Мин аны шуның белән котлыйм. Төрки дөньясында үткәрелгән конкурста Капка хикәясе белән ул дәрәҗәле урынга иреште. Аның беркайчан да минем вакытым җитми дип әйткәне юк. Мин аңа нәрсә генә әйтсәм дә, менә Айгөл шушы вакытка, шушы сәгатьтә шунда әйбер кирәк дисәм, ярар Нурания апа, вакытыңны әйтегез дә, сәгатеңне әйтегез, мин сезгә аны эшләп бирәм ди ул. Менә аның шул сыйфаты бик кадерле инде. Аның бер сүзе бар инде: "Эх, Нурания апа, син Чаллыда торсаң иде ул миңа. Чаллыда торсаң, бергә киңәшләшеп эшләр ди." Ике иҗат кешесен чаллы юлы айырып торса да, яңа телефильмнар төшермәскә бу һич тә сәбәп була алмый. Тамашачы беренче урында. Бүген очрашу урыны Казан. Режиссер кулында яңа сценарий. Әлбәттә, киңәшләрсез, төзәтүләрсез дә булмас. Айгөл Әхмәтгалиева Нурания ханымның һәр сүзен йотлыгып тыңлап тора. Тамашачы хозурына барып җиткәнче әле ничә тапкыр иләктән иләнәсе бар әсәрнең. Аны исемеңне йөрәгемә ничек дәшим, мине бит һаман яралы җан, шул үткәннәр белән яшим. Араларда булмаса да, сакы белән сыкыялары, сине миңа, мине сиңа, илтер юллары хыял бары, канат кагып талпынсам да, ике гомер яши алмам, үткәннәргә кулым изәп, бүгенгемә кайтып барам. Айгөл Әхмәтгалиева безгә Габдрахман Абсәләмовның "Ак чәчәкләр" әсәре буенча куелган телефильмның сценарий авторы буларак та таныш. Заманында егылып әсәрен укыган булсалар, 21 гасырда татар тамашачысына күренекле романны фильм буларак та карарга насыйп булды. Ә инде фильмда яңгыраган җырларны кем генә көйләп йөрмәде икән. Менә институтны тамамларга да
Вакыт килеп җитте. Киләчәгең турында уйларга кирәк. Киләчәк? Нәрсә соң ул киләчәк? Мин сиңа ординатурада калырга тәкъдим итәм. Рәхмәт, әлбәттә, Әбүзәр Гиреевич, миңа шулай ышануыгыз өчен. Бәлки, ятимлектә үскән, тормышта таяныр терәге дә булмаган гап-гади авыл кызына шуннан да зур бәхет булуы мөмкинме соң? Ләкин мин башта үземнең туган авылыма кайтып эшләргә телим. Ярый. Уңышлар телим. Коллега. Рәхмәт сезгә. Әгәр мин сәләтле булсам, әгәр миннән медицина эшлеклесе чыгарлык булса, профессор үзенең сүзеннән булай тиз кире кайтмас иде. Юк, бу тәкъдимне ул миңа булачак киленнәре итеп кенә, яки Фатихәттәйнең үтенүләрен генә тыңлап ясаган. Фатихәттәй бит миңа мин сине Казанда калдырам дип әйтә килде лабаса. Нинди хурлык. Яшәү дигән татлы сүзгә сыйга, сер ачкычы кайда кем белә. Таң күзеннән гүя безнең гомер чыкканчысы булып түгелә. Ар күлләрдә җан чылысы алыр, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Соңгы чыккан китапларымның берсе «Кичке таң» дип атала. Мин әлеге әсәргә геройларымны янә дә тормыштан алдым. Мин анда Казанда РКБда эшләүче табибларны күрсәтергә теләдем. Менә шушы теләк мине менә шушы китапны язарга этәрде дә инде. Әлеге әсәрем табиблар һөнәренә, аларның эшчәнлегенә, аларның шәфкатьлелегенә сүздән кыйлган һәйкәл булсам иде. Тимурның күз алдыннан берәм-берәм коллегалары сызылып үтте. Йөрәк белән бик иртә китеп барган Айрат Ильясовичны кара. Күпме кешене үлемнән коткарып калган хирургның үз йөрәге тетелеп беткән иде. Кайчандыр Мәскәүнең Бурденко исемендәге нейрохирургия институтына белем күтәрергә баргач, бер профессор Әбүгалисина сүзләрен мисалга китереп, табиб лачын күзенә, кызлар кулына, йылан зирәклегенә һәм арыслан йөрәгенә ия булырга тиеш дигән иде. Бу сүзләрне Тимур Айдарович үзенең блокнотына да язып куйды. Кайчагында арыслан йөрәкләр дә түзми. Чөнки операция өстәлендә яткан авыруның язмышы өчен ут ютулар үзенекен итә. Гомер буе перинаталь үзәктә акушер-гинеколог булып эшләгән Римма Марсовнаның бөкрәйеп торган бармакларын күрсәтеп, дөньяга яңа кеше тудыра биршәйде менә бу куллар, ямьсез дип карамагыз дип, уйнын чынын кушып әйткәнен дә хәтерли. Үзенең температурасы 40-ка җиткән килеш дару эчә, вертолет белән Татарстанның иң ерак районына консилиумга киткән кардиолог Нияз Галимовичны да онытканы юк. Сахиб Джамал Гыйззатуллина Волжскаяның тормыш юлын архивларда утырып өйрәнеп, күп кенә кешеләр белән аралашып, мәгълүмат туплап, Туташ исемле роман туа. Шулай ук татар эстрадасының моңлы сандугачы Хәния Фәрхигә багышлап язылган Хәния исемле китап күпләрнең күңеленә хуш килә. Гомумән, Айгөл Әхмәтгалиеваның нәшриятта басылып чыккан һәр яңа әсәрен укучы түземсезлек белән көтеп ала. Алар китап киштәләрендә тик ятмыйлар, чөнки укучы һәр әсәрдә үзен эзли, һәр кем күңелен уятып җибәрердәй җылы тоя. Кошлар тумый канатсыз, кеше тумый талантсыз. Ләкин талант кына җитми әле, бик улы
тырышлык та кирәк. Бүгенге героебыз Айгөл Әхмәтгалиева да шушы ике күркәм сыйфат бергә үрелеп бара. Шуңа нәтиҗәсе дә күз алдында.